Алдагы кутлау сәламебез зур Жүрүклей авылына аша. Бүген 9 январь көнне үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рамазанов Әббәс Абдуллахат улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мәүлүдә, улы Гаяз, кирене Гүзәл, оныклары Мәдинә, Лилия, Фатыма кутлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бар ихлас кутлауларга да Аюповлар гаиләсе, кызы Дания, кияве Илдар, оныклары Үмәр, Мәрьям, ике яклап кодагылары да бик теләп кушылалар. Тормышта безнең газизыбыз чын ир-ат була белде. Ул чын мәгънәсендә гаиләгә хуҗа, башлык. Шуңа дадыр инде хатыны бәхетле, балалары шундый тәртипле, акыллы һәм олы дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр. Әткәебез бер кайчан тынғы белми торган кеше. Ул гел нидер эшләргә, тормыш барларга омтылды яшьтән үк. Бер кайчан да аның тарафыннан рәнҗетерлек сүз ишетеп булмый. Киресенчә, ул һәр сүзен үлчәп, уйлап кына сөйли. Яраткан тормыш иптәшем, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисе нык тантана итә. Яратам дигән сүземне җиткерәм туган көндә. Бүген бик матур тантана бездә бит дуслар өйдә. Яраткан тормыш иптәшем, әкрен генә картайдык. Шөкер, сөекле оныклар кулга алып кушалдык. Тик бу гомернең уртасы, азагы ерак әлдә. Насыйп итсен бәхетләр татырга гомереңдә. Балаларыбыз урнашкан, бар затыбыз бар инде. Димәк, безнең гомерләрнең иң матур чагы килде. Яраткан әткәебез, кадерле бабакаебыз. Кабат матур кышлар белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа чын әти була алганың өчен. Безгә бала чакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсем килә. Без күпме генә зур булып, аерым яшәп, үз гаиләләребез булса да, авыр чакта һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Әткәй белән сез, әнкәй, икегез дә бер-берегезне меңләгән кешеләр арасыннан табып, үз вакытында гашыйк булгансыз. Кайткан сайын безнең күңелләр сезне күреп шатлана, чөнки сез элеккегедәй бер-берегезне яратып, күзгә күз карашып, безне шатландырып матур гомер итәсез. Бу алга таба да шулай ук булсын иде. Белегез, без сезне яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә, сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстердегез безне сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәм белән әткәй котлап, сиңа дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, матур канат булып яшәгез. Кадерле Әббәс Абдуллахатович, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, без сезне ихластан туган көнегез белән котлыйбыз. Бәхетле булып алга таба да гомер итегез. Алдагы җырны сезнең өчен яңгыратабыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәр чак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның жан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә,
yaşap kıyını. Sin şanış direk bizge etkey, biz yaşaybiz sina sıyını. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yıllarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kümelsin. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yıllarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kümelsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxit şatlıklarga kümelsin. Bəxit şatlıklarga kümelsin.